Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә хәерле гомерләрен бирсен, мөхтәрәм кардәшләр. Иман белән, бәрәкәт белән яшәргә насыйп әйләсә иде безгә. Бер-беребезгә игелек кылып, яхшылык кылып яшәргә насыйп итсә иде. Менә шушы игелек, яхшылык кылучылар безнең җәмгыятебездә, мөхтәрәм кардәшләр, күп булмаса да бар. Аллага шөкер, без аларны күреп торабыз һәм безгә карата да яхшылыклар эшлиләр. Һәм үзебезнең дә, шәхсән минем дә очрашканым бар шундый хәл белән, изгелек кылалар да, мәсәлән, килеп әйтәләр. Хәтерлисеңме? Мин сиңа бит шушыны эшләгән идем. Хәтерлисеңме, минем ярдәм белән кеше булдың син, син беркем түгел идең, дип. Хәтерлисеңме, мин булмасам, син бу акчаңны эшли алмас идең, бу эшкә урнаша алмас идең, дип. Ягъни, эшләгән яхшылыкларын безгә килеп искә төшерүчеләр бар. Һәрберебезнең дә хәзерге вакытта башыннан шушы мизгелләр, шушы минутлар үткәндер. Бар ул. Бар андый кешеләр дә, булды андый хәлләр дә. Ислам дине моңа ничек карый соң? Яхшылыкны ничек кылырга кирәк соң? Һәм эшләгән яхшылыгыңны шулай килеп искә төшерергә ярыймы соң? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, үзенең бер хәдисендә, өч төрле кешегә ди, Аллаһы Тәгалә алар белән сөйләшми, аларның гөнаһларын кичерми һәм аларга борылып та карамый ди. Өч тапкыр әйтә шушы сүзен. Хәтта сәхабәләр, И Расуләллаһ, бу кешеләр харап булдылар, беттеләр инде, кемнәр соң алар, дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Беренчесе, киемен өстерәп йөрүче, ди. Тәкәббер. Ягъни үзенең тышкы кыяфәте белән кешеләрдән күтәрелергә тырышучы кеше. Карагыз, минем сәгатем нинди кыйбат. Карагыз минем киемнәремне, ботинкаларымны буялтмагыз. Минем машинамга гына күз салыгыз әле. Менә бит мин нинди, мин бит сездән өстенрәк, яхшырак, дип, башкалардан үзен өстен тотучы. Монда кием ул бер сурәт кенә, бер мисал гына, ләкин моңа бөтен нәрсәне кертергә була. Кара әле минем өемне, кара әле минем хатынымны һәм башка-башка шундый әйберләрне. Икенчесе ди, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Әл-Мәннән, үзенең яхшылыгы белән кешеләрне кешеләргә искә төшереп йөрүче. Ягъни, менә мин бит сиңа шулай иттем, мин бит сиңа болай иттем дип әйтеп йөрүче кеше. Ә өченчесе ди, мөхтәрәм кардәшләр, ул да булса ике йөзле кеше, мөнафикъ ди. Ягъни, сөйли берне, уйлый икенчене, эшли өченчене, ә йөрәгендә дүртенче, мәсәлән, бөтенләй. Андый кешеләр дә бар җәмгыятебездә. Ышаныргамы, юкмы аларга дип йөрибез. Безне кызыксындырганы, менә шушы яхшылыгы белән кешеләргә әйтеп, үзенең дәрәҗәсен күтәреп йөргән кеше. Кайвакытта кешегә килеп мөрәҗәгать итәсең, әфәндем, булыша алмассыз микән? Менә ярдәм кулы сузсагыз иде, хәлем бик авыр иде, дип. Һәм ул кеше сиңа ярдәм итә. Берникадәр вакыттан соң бу кеше синнән сорый башлый яңадан ярдәм иткән өчен, менә син миңа моны эшлә әле, мин бит сиңа ярдәм иткән идем. Син миңа шушындый хезмәт күрсәт әле, шушылай эшлә әле, бар монда барып кил әле, моны бир әле дип, гомер буе сиңа моны искә төшереп яшәргә мөмкин. Шул вакытта син әйтәсең, Я Раббым, бу кешедән сорамаган булсам ярар иде. Я Раббым, ник бардым икән шушыңа, дип үкенүче кешеләр дә бар. Менә шушы рәвешле үкенеп, Аллаһы Тәгаләдән алар теге кешенең изгелеген юкка чыгаруны сорыйлар. Шуның өчен дә кем дә кем изгелек кыла һәм шул изгелеген кешеләргә әйтеп исләренә төшерә икән, бу изгелек юкка чыга, аның савабы калмый. Нинди генә изгелек булса да, мәчет төзегән булса да хәтта. Хәтта юллар салган булса да, хәтта машиналар бүләк иткән булса да, хәтерлисеңме, мин сиңа шулай иткән идем дип бер әйтсә, аның юкка чыга шушы изгелекләре. Ни өчен шулай соң ул, мөхтәрәм кардәшләр? Изгелек изгелек булып калмый микән соң? Димәк, изгелек кылган кеше күңелендә ихлас күңелдән эчкерсез, нәфессез ният тотмый икән, әгәр болай эшләсә. Аның максаты шушы эшләгән изгелегенә ниндидер савап алу, дөнья савабы алу. Кешене үз мәнфәгатендә куллану, я булмаса аның каршында үз-үзен күтәрергә, дәрәҗәләргә тотарга тырышу. Менә шуңа күрә дә инде бу ният ул риялек була. Ягъни кеше күрсен өчен, я булмаса кешеләр мактасын өчен ниндидер эчкерле, нәфесле максатлар белән эшләнгән булып чыга. Бар шундый сүз, изгелегеңне кыл да, суга сал, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Ягъни, әгәр дә син ниндидер изгелек кылсаң, яхшылык эшләсәң, оныт син аны. Үзең оныт. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, сиңа изгелек кылсалар, син аны онытма, ди. Менә хәзер безнең бөтенесе дә үзгәрде. Изгелек кылган кеше изгелеген гомере буе хәтерләп кешеләргә моны әйтеп йөри. Ә кемгә изгелек кылынган, ул аны оныта. Рәхмәтсезгә әйләнә. Ә бит киресенчә булырга тиеш. Изгелек кылган кеше, мин сиңа хәтерлисеңме, шуны эшләдем дип әйтергә түгел, ә изгелек кылынган кеше, хәтерлисеңме, син бит миңа шундый изгелек эшләгән идең. Менә мин сиңа хәзер рәхмәт әйтергә телим, түләргә телим, менә шушындый-шушындый юллар белән, дип килеп әйтә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә аның хикмәте шунда ята. Изгелекне, яхшылыкны таратуда җәмгыятьнең яхшыруы шушында ята. Нигезе аның монда. Ә әгәр дә, әйткәнебезчә, изгелек кылган кеше аны онытмыйча башкаларга искә төшереп йөрсә, бу вакытта, әлбәттә, җәмгыять тә алга китми һәм изгелек кылучылар да күренмәс иде. Аллаһ ризалыгы өчен кылу дигән мәгънә бар яхшылыкны. Кыласың изгелек, беренчедән син аны үзең онытасың. Һәм моның савабын син өмет итәсең бары тик Аллаһы Тәгаләдән генә. Менә аның нигезе нәрсәдә. Башкадан өмет итсәң, башка юлларын көтсәң, сайласаң, булмаска да мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр. Кайвакытта кеше кыла да изгелеген, эх, хәзер шундый миңа да кайтсын әле дип көтеп ята. Кайтмый икән, үкенә башлый. Һәм һич югында шушы миңа кайтмага кайтмаса, үземнең дәрәҗәмне күтәреп калыйм әле дип, ул аларны кешеләргә сөйләргә мөмкин. Эй, мөхтәрәм кардәшләр, күпме кешеләр күрергә туры килде. Мин ун тапкыр хаҗ кылдым, мин биш мәчет төзедем, мин әллә күпме кешегә сәдака бирдем, бу кешегә йорт салдым, бу кешене эшкә урнаштырдым, моны болай иттем, моны болай иттем, дип сөйләп йөрүчеләр. Бу сөйләүләрнең берсенең дә, мөхтәрәм кардәшләр, беренчедән, файдасы юк, икенчедән, эшләгән эшләренең савабы юкка чыга. Чөнки бар бит җәмгыятьтә Алла рәхмәте белән шундый кешеләр дә, кеше күрмәстән эшләп йөриләр. Кылалар изгелекләрен, ләкин моңа алар бер нәрсә дә өмет итмиләр һәм Аллаһы Тәгалә аларны дәрәҗәсен күтәрә. Ахыр чиктә ул барыбер бөтен кешегә мәгълүм була һәм ахыр чиктә ул дөньяда да, ахирәттә дә моның савабын, игелеген күрә. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безгә ихлас бәндә булып калырга насыйп итсен. Кешеләргә изгелек кылырга һәм изгелек кылдым мин сиңа дип Аллаһы Тәгалә аларны кимсетүдән безне сакласа иде, мөхтәрәм кардәшләр. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.